студия қонағы менен таныштырыга ашыгам. Мәргән уксы хәрәкәте тарафынан үзенчәлекле отталык дәресләре оештырыла. Хыбай уктан аттау буенча семинардар республикабызның төрле район калаларында үтте бара. Бары хакында интекләбере хәрәкәтнең җитәкчесе, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Юлай Галиуллин менән һөйләшәбез. Юлай Рафкат улы, хәерле иртә. Хәерле иртә. Әйдәгез әле башта тамашачыларыбызга аңлатып үтәйек, ниндәйрәк семинардар, уларда оештыру идеяһы нисегрәк барлыкка килде? Бұл семинардар Хыбай Мәргән уксы, Хыбай угату буенча, оны Россия президентының гранттар фонды менән берлектә оештырыла. Шул грант буенча без Башкортстанда 6 районда Хыбай уксларды әзерләйбез. Бүтәһе 60 уксаны әзерләргә ният курабыз. Грант аксаһына без һәр бер районга 2 ян, 20 ук, 2 ияр, 2 юган һәм 6 укты тоткан калкан изолон блок һәм 3 мишень тапшырабыз. Һәм шунда орталык дәресләрне күрһәтеп, нисек Хыбай атырга, уларның теге сердәрен асып, аңлатып бүтән yetkерәбез. Хыбай аткан уксыларны әзерләү максаты нимәлә һуң? Иң буламына угатудың ул иң популярлаштырылган, иң югары кимәлдә үткән ярыштарның береһе. Шундай ярыштар үтеп тора. Менә мәсәлән, июль айында Мәскәү өлкәһендә халыкара ярыш үтте. Георгий Победоносец дигән исемләнгән. Онда безнең Башкортстанда Рушан Хасанов катнашты. Шунда ярыштар үтеп торалар. Бул шул программа нигә кергән? Всемирный Грекоченевка. Һәм башкортларда артта калмаган өчен шунда ярыштарды, то есть команданы әзерләү максаты менән шул семинардар оештырыла. Менә бер мисал килтерәм. Элекке ел Калмыкияда бер генә уксы иде, Хыбай уксы. Ул шулай семинардар үткәреп, әлеге көндә уның 28 уксылары бар. Һәм шулар 12 кеше Россиядә чемпионатына барып, 16 урында 12 урын алып кайтканнар. То есть улар әлеге көндә калмыктар беренчелекте алалар Россиядә. Без дә улардан ситтән калмайык дип, шундай грантка яздык та, шундай семинарда үткәреп, безнең уксыларны әзерләргә булдык. Тимәк, Хыбай йөреп уктан атырга шо тиз генә өйрәнеп була дип аңлайым мин. Ул карап торһаң бик катмарлыгына бит. Тиз генә түгел шул. Анда әлбиттә кем Хыбай йөри белә, шуларны сакырабыз. Семинарда төрле кеше килә, анда өлкәннәре лә бар, балалары бар, яшьтәре лә бар. Тик барыбер подготовка кирәк. Әзерләү кирәк, теге Хыбай йөргә кирәк. Һәм кем уктан ата белә, кем уктан ата белмәй, уларны өйрәтәбез. Нисек атырга, анда төрле сердәре бар, берничә ысулдары бар, нисек атырга икән. Ну, күбеһе ни ала, теге укты тоткалала теге. Хыбай сапкан килештә укты нигә киришкә кидерү шуны вакыт ала. Шуны менә нисек тиз генә кидерергә һәм нисек атырга, нисек тоткарга дип шуны өйрәтәбез. Һез әле берничә районда йөреп үттегез? Әйе, менә әле Баймак районында үтте безнең, Учалы районында һәм Салават районында әлеге көндә Салават районында үткәрдек. Әлеге көндә тагы 3 район калды. Ул Әбиел районы, Кырмыскалы районы һәм Өфе районы. Күп кеше язалар безгә интернет селтәрендә нишләп менә безнең районда үткәрмәйһегез. Бу нисен шул райондар хайлап алына, анда атсылык бар. Әлеге көндә менә Башкортстанда кылганга каршы атсылык юк, йылкысылык бар. Йылкысылык ул теге иткә генә, кымызга гына үстерелгән малды үстерәләр, аттар, өйрәтелгән аттар бөтенләй юк диярлек. Һәм без менә хайлап алабыз, кайда уксылар бар һәм кайда аттар бар. Шул районнарда хайлап алып, бүтәһе Башкортстан буйлап 6 гына район хайланды һәм улар билгеләнгәч шунда үткәрәбез. Менә үткән райондарга күз алганда уңыштар нисек? Уңыштар яхшы спортчылар бармы? Бар. Без уңышар гына уксыларды әзерләп тигәк, анда семинарга 24-25 кеше килгәннәр. Һәм без нихәтлем кеше күрәк булһа, улар барып теге кем төшеп кала, кем нитеп, ну
киләсәге үмітлі. Анда үмітлі генә кешеләр бар, кызлар да катнашалар, апайлар да килеп катнашабыз диләр, яшьтәр дә бар, балалар да бар. Балалар ханы күбрәк булгас, бу куандыра, чөнки хәрәкәт ситә калмай, аны киләсәге бар дип аңлата. Чөнки балалар күзләр янып китәләр, 12-14 яшьлек малайлар килеп, атка атланып, яндар укта тотып, мен хәзер тагына килеп сыкмады, агай, тагы мөмкин, әлбәттә мөмкин дип. Улар кызыккангас, шул неме спорт төрүмен бик кызыкканрак, бик шәп. Киләһе район кайда булаһыгыз? Әбел районы, ошо август айында әле көне билдәле түгел, чөнки бөтә әле отпускала, хәзер менә ошо аднала уны нитеп тикшереп куербыз һәм игълан итәрбез. Афиша интернет селтәрендә афишалар булыр мутлак рәвештә һәм августта үткәс, сентябрь айында Кырмыскалыда буласак һәм шунда Кырмыскалы районда республиканский ярыш үткәрергә ният корабыз. Шул семинар үткәрергә соң бер бәләкәс кенә республика ярышы үткәреп, октябрь айында Өфө районында булыр. Катнашырга теләүчеләргә ниндәй талаптар, ниндәйдер башлангыч осталыктар кирәктер инде? Һыбай йөрү. Һыбай йөрү күбенчә, менә мәсәлән, учала уксылар, уксылар бар инде, уларда хәзер өйрәтәләр һыбай йөрүгә. Кемдер менә ук ата икән, уны һыбай йөртергә була. Әгәр дә, еңелрәк әлбәттә һыбайлыны ук атырга өйрәтергә еңелрәк. Әгәр дә теге навыклар не булһа, уже һыбай йөрү икән, уны ук атуы еңелрәк. Кызыккандырдыгыз, ишеттегез, хөрмәтле достар, семинарда катнашу өчен кайдадыр теркәлергә кирәкме? Әлбәттә теркәлергә кирәк. Безнең менә бәйләнештә дигән төркемдә Мәргән уксы төркеме бар. Шунда әлбәттә игъландар килеп сыгып торалар. Шунда регистрационный карточка участника дигәне бар. Шуны теркәп, почтага язып, теркәлергә була. Катнашучылар өчен семинар бушлай. Әлбәттә семинар бушлай. Төрле районда киләләр, төрле кешеләр киләләр, бушлай өйрәтәбез. Без үдебез 3 кеше йөрибез, анда 2 инструктор, бер инструкторның ярдәмчесе һәм үдебезнең атталы барабыз. Махсус өйрәтелгән ат ул. Һәм ниндә тизлектә, ниндә ярыштар үтә, ярышта ничек үтә икән дистанцияны шуны күрәтер өчен. Семинардар турында ишеттек, аңланык, һораударыгыз булһа, һәр вакытта социаль селтәрдә Югай Галиуллины таба алаһыгыз. Бында һезгә бер һорау язгандар, уксылар олимпиадаһы уңышлы булдымы? Мин әзрәк хәбәрдар түгел, ундай булдымы олимпиада? Ул олимпиада булды, тик ул спорт угату буенча, анда әзрәк безнең айрылып тора, улар теге ничектер. Уны башка правилар, кагыйдалары башка, киемдәре башка, безнең милли угату буенча үткәрәбез. Безнең күбенчә хәрби күнекмәләргә охшаган спорт төреннәреннән түгел һәм без шуны белән Улай булгас, һез катнашырга тиеш ярыштар турында һөйләшәйек. Менә бер генә минут вакытыбыз бар. Әле кайда, нисек, нимә әзерләнәһегез? Әлеге вакытта менә Кыргызстанга сакыру килде 28-30 август халыкара ярыш үтәсәк. Кыргызстандың 30 еллыгына багышланган, тик менә әлеге вакытта финанси яктан акса юк. Команда безнең әзер тора, хайланып алынган кешеләр бар. Финанс яктан бик катмарлы, 62 мең бер билет бер ягы тора. Шуга белмәм, хөкүмәттән ярдәм юк. Бәлки кемдер ишетеп ярдәм итәргә теләүчеләр булһа, рәхим итегез, чөнки ошо егетләр безнең республикабызның исемен, абруен якларга әзер һәм бундай халыкара кимәлендә күренә башлаһагыз, әлбәттә республикадан күтәрәһегез. Шул көндәрдә Россия чемпионаты, һыбайлы уксыларның арасында Россия чемпионаты үтәсәк, шунда ламанда тоже сакарлар, тик шул финанс яктан әдрәк тыкырылышлы. Һәм менә 4 сентябрь Мәскәүдән День города багышланган Спасская башня дигән кызыл майданда ярыш үтәсәк, онда без сакыргандар, шул опять шул акса мәсьәләһе. Юлга бигрәк тә. Аңлап торабыз. Анда шу аттарды куртымга аларга кирәк, акса күп китә инде.
Сақырыуҙар күп, тимәк, һеҙҙе ишетеп беләләр, күрәләр. Әлбиттә. Әйе, ә инде ошо семинардан һуң тағы ла беҙҙең уҡсыларыбыҙ ҙа, һыбайлыларыбыҙ ҙа, мына ошондай оҫта егеттәр, ҡыҙҙарыбыҙ артыр тип өмөт итәбеҙ һәм ярыштарҙа әле еңеүҙәр яуларбыҙ дип өмөт итәбеҙ. Студиябыҙҙа ҡунаҡта Мәргән уҡсы хәрәкәте етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙған мәҙәниәт хеҙмәткәре Илай Ғәлиуллин булды. Ҙур рәхмәт, уңышлы саралар үтеүен теләйбеҙ һәм еңеүҙәр яуларға шулай уҡ теләйбеҙ. Яна ошо студияла күрешербеҙ дип өмөт итәбеҙ.